Жылы һәм явым-төшемсез көннәр башлану белән янгын чираклары кисәк арта. Язгы чорда янгын куркынычын киметү максатында 22 апрельдән Татарстанда шулай ук Зәй районы территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелә. Бу чорда кешеләрдән аеруча зур уяулык сорала. Учак ягу, кыру үләннәр һәм чүп яндыру тыела. Использование открытого огня для приготовления пищи в специальных несгораемых емкостях, мангалах, жаровнях и прочих иных приспособлениях для тепловой обработки пищи запрещается на территории населенных пунктов, подверженных угрозе лесных пожаров и других ландшафтных природных пожаров, а именно Светлое озеро, Новая Маврина, Перцовка, а также на территории детских оздоровительных лагерей Ялта-Зай, Факел, Созвездие. 21 көн чикләү вакытында тәртип бозучыларга штрафлар да каралган. Таләпләрне искә алмыйча учак ягучыларга, ризык әзерләүчеләргә 10 меңнән 20 мең сумга кадәр штраф каралган. Вазифаи затлар 30 меңнән 60 мең сумга кадәр, шәхси эшмәкәрләр 60 меңнән 80 мең сумга кадәр акчасыннан колак кагарга мөмкин. Юридик затларга 400 меңнән 800 мең сумга кадәр штраф түләргә туры килү ихтимал. Бу чорда шәхси секторда үз йортлары белән яшәүчеләр аеруча игътибарлы булырга тиеш. Фаҗигаләрнең күпчелеге шәхси йорт хуҗаларының саксызлыгы аркасында килеп чыга ди янгын сүндерүчеләр. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.